Каля алейхи салату вассалам. لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: Әгәр бу дөнья Аллаһ каршында черки канаты бәясе кадәр бәягә тиң булган булса, Аллаһ кәфергә хәтта бер йотым су эчәргә дә рөхсәт итмәс иде. Аллаһ кәфергә хәтта бер йотым су эчәргә дә рөхсәт итмәс иде. Әгәр бу дөньяның бәясе черки канатының бәясенә тиң булса. Черки канатының бәясе бармы? Юк. Димәк, бу дөньяның да бәясе юк. Димәк, бу дөньяның да бәясе юк. Без сезнең белән шулай ук башка хәдистә укыдык. Җәннәттәге камчы сыерлык, бер камчы сыерлык урын бу дөньядан һәм бу дөньяда булган бар нәрсәдән дә яхшырак дидек. Шулаймы? Һәм ялгыша шул кешеләр. Ялгыша шул кешеләр бүген бүгенге көндә башка бай кешеләргә карап, шушы дөньяның нигъмәтләренә чумган кешеләргә карап, бу кешеләр бәхетле дип. Юк. Бу бик зур ялгыш. Аллаһ бу дөньяны бирә үзенең яраткан бәндәсенә дә һәм шулай ук яратмаган бәндәсенә дә. Ләкин Аллаһ динен бирә, туры юлны бирә, бары тик үзенең яраткан бәндәсенә. Бары тик үзенең яраткан бәндәсенә. Шулай ук Аллаһ берәр кешегә байлык бирде икән, Аллаһ бу байлыкны бирергә мөмкин нигъмәт иттереп һәм шулай ук сынау иттереп. Сынау иттереп. Әгәр сиңа бүген байлык килеп, син шушы байлыгыңны дөрес юлга сарыф итәсең икән, садака бирәсең икән, мохтаҗларга булышасың икән, төрле харамга, Аллаһ тыйган нәрсәләргә сарыф итмисең икән бу байлыгыңны, димәк, бу сиңа нигъмәт. Димәк, бу сиңа нигъмәт. Аллаһ сиңа байлык бирде һәм шул байлыкны дөрес юлга сарыф итәргә сиңа иңдерде. Бу Аллаһның нигъмәте. Һәм син туры юлда икән. Һәм син әгәр туры юлда икән. Ә инде син берәр кешегә байлык килеп, кеше бу байлыгын харамга сарыф итеп, һәм бу кеше туры юлда булмаса, Аллаһка гыйбадәт кылмаса, байлыгын төрле харамга, Аллаһ тыйган нәрсәләргә сарыф итсә, димәк, бу Аллаһтан сынау. Һәм шуңа күрә бай кешеләрне күреп, бай кешеләрне күреп, бигрәк тә әгәр дә Аллаһ, бигрәк тә әгәр алар Аллаһка гыйбадәт кылмый икән, уйламагыз бу аларга нигъмәт дип. Уйламагыз бу аларга нигъмәт дип. Бәлки Аллаһ аларга бу байлыкны биргәндер, аларны күбрәк адаштырыр өчен. Аларны күбрәк адаштырыр өчен, күбрәк гөнаһка чумдырыр өчен, ахирәт турында уйланмасыннар өчен. Һәм көннәрдән бер көнне Аллаһ аларны тотып алачак, үз янына алып кайтачак һәм алар бу байлыктан бер нәрсә дә үзләренә алып китә алмаячаклар. Бер нәрсә дә үзләренә алып китә алмаячаклар һәм Аллаһ аларның һәрбер гамәлләре өчен, һәрбер эшләре өчен алардан сораячак. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр бу дөнья черки канаты бәясенә тиң икән, Аллаһ кәфергә су эчәргә, хәтта бер йотым йотырга да, бер йотым йотырлык та су бирмәс иде.